Библиядан Улы күн бәйрәме турында язылган хикәя. Җирдә яшәгәндә Иисусның соңгы көннәре якынлашып килгәндә, ул апостоллары белән Улы көн бәйрәме хөрмәтенә җыелып, аларга кешеләргә булган шиксез мәхәббәте хакында, алар өчен үләргә дә әзер булуы турында сөйләгән. Шулай ук бик күп башка киңәшләр биреп, аларны Гексимания бакчасына алып киткән. Анда ул тезләнеп, Аллага жалварып, булай дип иман иткән. Эй Атам, мөмкин булса, бу азаплар мине шитләтеп үтсен иде. Мин теләгәнчә түгел, син теләгәнчә булсын. Ул вакытта аның җанын үлем сагышы баскан була. Күптә үтмәгән, караңгыдан тавышлар ишетелгән. Шул вакыт Иисусны сатырга дип апостол Иуда дин итүчеләрне алып килгән. Иисус әйткән: "Юлбасар тотырга чыккан кебек, сез минем җаныма кылычлар һәм күсәкләр күтәреп килдегез." Алар Иисусны кулга алып, баш дин тотучы җыртына китергәннәр. Моны күреп апостоллар куркып таралышканнар. Иисусны җәзага тартыр өчен дин тотучылар, ак сакаллар җыелышып аның турында алдап сөйләгәннәр. Баш дин тотучы Иисустан сораган: "Алла улы Христос, син буласыңмы?" "Моны син үзең әйттең. Мин сезгә әйтәм. Сез мине Алланың уң ягында утырганымны, соңрак болытлар өстендә килүемне күрерсез. Менә Алланы курлаучы сүз сөйләвен үзегез ишеттегез." "Әйе, ул гаепле, алдакчы сүз сөйли. Ул үләргә тиеш." Аннары Иисусны Рим башлыгы Пилат җанына алып килгәннәр. Аның каршында халык тагын да көчлерәк кычкыра башлаганнар: "Аны кашка кодакларга үтерергә кирәк! Үлсен!" Шулай дип, аны җәзаплап кашка кодакларга кушканнар. Ул заманнарда кашка кодаклау бик хурлыклы җәза булган. Аннары Иисусны мыскыллап килгәннәр. Битенә тикереп, тән кисәкләрен умырып, канга батырып, бик каты кинаганнар. Аны җәзалап, кулларын, аякларын зур кодаклар белән хашка кодаклаганнар. Бу Идей патшасы дип, баш өстенә хашка язу элеп куйганнар. Иисус бик каты азап кичергән. Шуңарга карамастан, үзен җәзалаучыларга карата нәфрәте булмаган. Ул хашта кешеләр өчен Аллага иман иткән. "Атам, кичер аларны. Чөнки нәрсә эшләгәннәрен белмиләр." Кинәт кояш сүнеп, 3 сәгать буе бөтен җир өстен караңгылык каплап алган. Үләр алдыннан сыкранып әйткән: "Аллам, Аллам, ник син мине ташладың? Җанымны синең кулыңа тапшырам." Шуннан соң ул җан биргән. Гаскәрләр башлыгы җирнең бик каты тетрәвен, башка искиткеч хәлләрне күргәч, Алланы данлый башлаган. Ул чыннан да Алла улы булган икән. Шуннан соң Иисусның гәүдәсен хаштан төшереп, кабергә салганнар. 3 көн үткәч, таң атканда, хатын-кызлар Иисусның кабере җанына килгәннәр. Кинәт җир тетри башлаган. Чөнки Алла фәрештәсе килеп, Иисусның жаткан каберен ачкан. Һәм хатын-кызларга күренеп әйткән: "Нигә сез тере затны үлеләр арасыннан эзлисез? Ул монда юк. Чөнки ул үледән терелеп торды. Тизрәк апостолларына барып әйтегез: Иисус үледән терелтеп торгызылды.
Мин сезгә шуны әйтер өчен килдем. Моны ишеткәч, хатын-кызлар бу хәл турында сөйләргә Иисусның апостоллары җанына җигергәннәр. Петр белән Иоанн моны ишеткәч үз күзләре белән күрергә дип анда барганнар. Кабер эче буш булуын күреп, чыннан да Иисусның үледән терелеп торуына ышанганнар. Иисус 40 көн буе апостолларына күренеп, күк патшалыгы турында сөйләгән. Апостолларга тау өстенә менергә кушкан. Ул алар җанына килеп әйткән: Күктә дә, җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелгән. Шуңа күрә барыгыз, бөтен халыкларны минем укучыларым итегез. Мин сезгә кушканнарның барын да үтәргә өйрәтегез. Шуны белегез. Мин бу дөнья беткәнче һәр вакыт сезнең белән булачакмын. Шунда булганда, аларның күз алдында Иисус күккә күтәрелә башлаган. Болытлар арасында күздән юк булган. Шунда ике фәрештә күренеп, аларга: Ник сез күккә карап торасыз? Иисус сезнең күз алдында ничек күккә күтәрелсә, жаңадан килгәндә дә шулай киләчәк. Олы көн бәйрәме турындагы бу искиткеч тарихны сез Библиядә җентекләп укый аласыз.